Әмир, берсе көнгә без Кәрим әфәнде белән Уфага конференциягә китәбез. 2 билет сатып алырга кирәк. Кайсы көнгә һәм кайсы вакытка кирәк, Әминә ханым? Казанга ничәсендә әйләнеп кайтасыз? Конференция сәгать 11-дә башлана. Уфага беренче рейс ничәдә икән? Карагыз һәм миңа хәбәр итегез әле, яме? Кайту кич белән булсын. Ярый, хәзер эзлим. Әмир, конференциягә биргән гаризаларның күчермәләрен ясарга онытмагыз. Миңа кертерсез, яме? Ярый, ничә күчермә кирәк? 2 җитә. Ярый. Уфага? Әйе, 26-сына 2 билет кирәк. Вакыт айырмасы турында онытма. Бездә хәзер 3-нче ярты, анда 5-нче ярты. 2 сәгатькә алда. Чыннан да. Мин вакыт айырмасы турында онытканмын бит. Рәхмәт. Уфада безнең апалар тора. Вакыт турында онытып, бик соң шалтыратканыбыз бар. Беренче рейс 6-да. 8 туларга 10 минутта да бар. Конференция 11-дә башлана. Димәк, безнеңчә 9-да. Әйе. Юк, 8-дәге рейс соң була. 6-дагысын алырга кирәк. Самолет 1 сәгать чамасы оча. Аэропорттан шәһәргә кадәр юлны да исәпкә алырга кирәк. Иртән машиналар күп булырга мөмкин. Әйе. Ярый. Сәгать 6-дагы рейска 2 билет сатып алам. Пассажирлар саны 2. Эконом класс. Багаж саны 2. Казанга 26-сы кич белән. Сәгать кичке 9-да. Ярый, булды бу. Әминә ханым кайтырга кирәк. Тукта. Күчермә ясарга кушты бит әле. Бир, үзем ясыйм. Ничә күчермә кирәк? 2. Рәхмәт, Рүзәл.